Кайчандыр туган авылларын ташлап киткән кешеләрдән авыллар бетә дип моңзар ишетүләр ешайды. Шул ук вакытта читтә яшәсәләр дә, авылларның киләчәге өчен борчылып, хәлдән килгәнчә ярдәм итүчеләр дә байтак. Ил күләм республика программалары үзара салым акчасына башкарыла торган эшләргә шушы ярдәм дә өстәлгәч, авылларның яңарышына өмет арта. Табигатьнең гүзәл җирендә, бар ягында урманчылык булган Утызимән авылының 3 гасырлык тарихы бар. Узган гасырның 60-80 елларында шаулап гөрләп торган. Җирле колхозның зур маллар, куян, тавык фермаларына, яшелчә, алмагач бакчаларына кадәр булган. 70 елларда Чаллыда, Түбән Камада башланган гигант төзелешләр яшьләрне, хәтта өлкәнрәк кешеләрне дә үзләренә тарткан. Еллар узу белән авылда йортлар, кешеләр кимесә дә тормыш тукталмый. Дәүләт программалы безнең авыл җирләрендә дә эшләп килә. Белгәнегезчә, бөтен республика буенча барлыгы 50-дән артык дәүләт программасы эшли. Менә 2013 елдан бирле минем эшләү дәверендә 13 елда авыл җирлегендә Утызимән авылында чиста су программасы буенча 10 километрдан артык водопроводный линиялар алыштырылды. 14 елда Утызимән мәдәният йорты капиталь ремонтларды республика программасы буенча 15 елда Утызимән белән Кызылчим арасында 7 километр юл салынды шибен кичне вариант белән. 16 елда Утызимән авылында яңа сип кабельләр белән яңа магыналар алыштырылды. Һәм менә бүгенге көндә безнең кичкенә генә авыл Кызылчим авылында дәүләт программасы буенча, чиста су программасы буенча 3 километр яңа су линиясе тартылды. Күпер буенда урнашкан чәчәкле алан авылдашларның да, кунакларның да яраткан ял итү урыны. Аны бергәләшеп, төзекләндереп торалар. Зиратларны да бергәләп чистарталар. Өмә ясап, урамнарга таш җәйгәннәр, читтә яшәүче якташлар да булыша. Авылыбызда безнең инде һәрбер авылларда булган шикелле безнең авылыбызда да теге предпринимательләр, эшмәкәрләр бар. Менә әле былтыр гына шул авыл яшьләре сораганнары миллиард стел алып бирергә. Без үзебезнең эшмәкәрләргә мөрәҗәгать иткәннән соң алар булыштылар. Менә исемнәр белән әйтеп, Мутыгуллин Рәсих һәм Ялфия ирле хатыны, шулай ук Валимов Исмагил абзый эшмәкәр һәм Мухаммедов Илгиз Казанда алар үзләренең суммаларын биреп, менә шул авылыбызның яшьләренә миллиард стел алып бирделәр. Авыл үзәгеннән зур трассага тоташкан 5 чакрым озынлыктагы асфальт юл шактый таушалган, чокырлар барлыкка килгән. Якын арада юлга яңа асфальт җәю дәүләт программасына кергән. Авылда кешеләр кимсә дә, ул үз эшенә бикләнеп калмас, киләчәге өметле булыр дигән ышаныч бар. Фанис Мөхәммәтов, Ирек Хәмидуллин, Илсур Вәлиуллин, Татарстан яңалыклары, Чирмешән районы.